Республикасында Сабантуй бәйрәме гадәттә 3 этапта үткәрелә. Язгы кыр эшләрен тәмамлану башта авыл халкы бәйрәм итә. Аннан Сабантуй Республикасының зур шәһәрләрендә гөрләп уза. Соңгы этап башкалабыз Казанда, шәһәребезнең барлык административ районында үткәрелә. Зур мәйданнарда спортчылар, сәнгать осталары ярыша. Үзәк ипподромда ат чабышлары үткәрелә. Халык күңел ача санала. Бер елны президентыбыз Казан Сабантуйына килгәчтен, якташларыбыз, Чаллыбашы егетләре әтиле уллы багана башына менгәннәр. Шушылай итеп үзләренең ничек менгәннәрен матур итеп күрсәткәчтен, Ментимир Шариповичка Путин әйтәде. Чего, но такого нигде не видел, дип әйтеп, сокланган шулай итеп. Менә шундый хәлләр дә бар. Төз багананың менүнең мәгънәсе нәрсәдә? Анда җегетләрнең җитезлеге дә кирәк, тырышлыгы да кирәк, көч тә кирәк. Борынгы милләттәшләребез Алтай ягыннан күчкәндә, Болгар ягына алда гаскәрләр барган. Алар артыннан аларның туганнары, маллары, bütün хуҗалыкка кирәк әйберләр төялеп, атлар арба белән тартып барганнар. Инде гаскәр кайда дошман дип бик багананы бастырып, һәм шулай ук артта калган туганнарына күрсәтеп, кайда алар урнашкан шул бик баганага җитез егетләр менеп, утлы таяк күрсәткәннәр. Менә шулай иттереп, алар алга таба, буларга таба күчеп барганнар. Капсиске заманда Сабантуй бәйрәме зур вакыйга булып исәпләнгән һәм аны бәйрәм итүгә хәзерлек эшләре озак барган. Кыш буена хатын-кызларыбыз бәйрәмгә бүләк әзерләгән, тиккән, шиккән. Яз җитүгә малайлар йомырка, егетләр сөлге җыйган, үзәкләр белән чигелгән сөлге иң кадерле бүләк булып саналган. Сөлге җыю, уен җыр, бию көлке белән бергә алып барылган. Бүләкләрдә кылга башына эленгән. Ахырлап Сабантуй гомуми һәм милли бәйрәмгә әйләнеп бара. Бүген Татарстанның авылларында, шәһәрләрендә, районнарында гына түгел, Мәскәүдә дә, Санкт-Петербургта да һәм татар диаспоралары яшәгән Россиянең һәм дөньяның башка төбәкләрендә дә бәйрәм ителгән. Борынгы Сабантуй бәйрәме акрынлап матур, заманча традицияләр белән тулыландырылган. Шулай да бәйрәмебезнең асылы гасырдан гасырга күчеп, сакланып килә һәм сакланып килсен. Сакланып килсен! Atlar yerledin mi? Dayılar gidenledin mi? Sabantuy'u şeker deyip gülen ezirledin mi? Ezirledim. Kışkağın kişlerde sülgü çıktım Sabantuy'a deyip min soğandan kelgen atqa beylersin. Digrek matur! Ey kara güzeli, nişik matur edip, kub edip güler jitdi. Ul kukey! Sabantuy! Tatar uylandan kantuy! Sabantuy'u, hizmet tuyu, çocuk hem şehir tuyu, şut uynap böyle bir cırlanıyı, beyremi dikkin tuyu, uynap böyle bir cırlanıyı, beyremi dikkin tuyu. Beyremi dik cırlanırsın, tuğanlar birge birge, şut üstüne birge, bulluğa bas gitsene bedene ben birge, üstüne birge, bulluğa bas gitsene bedene ben birge, üstüne birge, bulluğa bas gitsene bedene ben birge. Dünyalar imin bulup, ilkinlerimiz tınış bulup, barımızda selamet bulup, kilesi yıllarda Sabantuylarında işraşırga yazsın.